У него входит основное блюдо, затем входит, это будет выпечка, треугольник, потом будет сладкий пирог. Это либо шарлотка, либо лимонник, либо еще что-то. Основное блюдо будет ежедневно меняться. То есть мы будем готовить и картошку с мясом, и картошку с курицей, и плов. Мэжбури бис коррективалар деп айтылды бит. Шуңа күрә без мәҗбүрирәвештә işte, шул форматка күчтек. Я эшләргә, я эшләмәскә, эшләргә тагын да яхшырак. Ләкин эшлим дигәндә икенче формат безнең тиге клубыбызда мөмкинчелек юк икенче форматка. Ләкин бу формат турында уйлаганда без тиге әйбәт берничә тапкыр очраштык, уйладык, ничек булачак ул, тарату ничек була. Чөнки бер машинада, ике машинада мең адреска таратып булмый. Ул мөмкин түгел, шуңа күрә без уйладык, Аллаһ шөкер. Безнең имамнарыбыз бар, аларга биреп, кемдер тиге миңа 100 набор һәм олар өчен ул зур вазифа була. Тараташаклар алып. Алай да менә тиге шифттәге менә актанышлар, узмакчылар ничектер аларга барып җитерми икән ул әйбер. Илә алар бер генә. Әгәр дә алар килсә, ихтияҗ булса, мөрәҗәгать булса, без бирәбез. Ләкин үзебез шулай барып тиге җиткерә алмыйбыз. Әгәр дә бер кешенең теләге булса, ул имамга мөрәҗәгать итеп, имам безнең закәткә мөрәҗәгать итә, закәт список төзи, бу список буенча без эшлибез. Әгәр дә пандемия булмаган булса, без бер җирдә бер көндә 20 мең кеше белән җыелышып ифтарны үткәргән булыр идек. Ләкин вазгыять үзгәргәнгә күрә без онлайн рәвешкә, онлайнга күчтек. Кимчелекләр бик күп бит, пандемия бар, эшләшә алмыйбыз, ифтарлар юк, зур ифтарлар юк, тәравихлар юк. Шуңа күрә дугада булыйк, бигрәк тә бу Рамазан аенда бу самоизоляция режимы тизрәк бетсен, һәм гаит көнендә насыйп булсын инде, эшләшергә насыйп булсын. Төп безнең максат, ул мискендерәк кешеләр булсын, шул ук шул критерийларны карап, анда күп балалы гаиләләр дә бар, олы кешеләр дә бар, инвалид кешеләр дә бар, төрле-төрле кешеләр. Һәм ул списокны, әлбәттә, менә гаилә мәчетендә, менә еллар-еллар эшләп, без аны җыеп-җыеп бара идек.